Саламағығыз, хөрмәтле тамашасылар. Башқұртыстан Юлдаш телевидениеһында һез яратып қараған һәм көтіп алған алтын тирмә тапшыруы. Һәм мин, Вадим Лаврентьев, бүгінгі тапшыруда катнашучыларды һәм һезне ихлас сәламләйем. Театрдан тән тапмаған әдәм тормыштан да йән тапмас дигән язучы Гайса Хөсәйнов. Бүгін бездә алтын тирмәлә театр әһелдәре, Башқұрт дәүләт Курсак театры һәм Туймазы Татар дәүләт драма театры артистлары. Әйдәгез бер-беребезне алкышлайык. Хәзер улар менән якындан танышып китәйек. Курсак театры әһелдән башлайбыз. Мин Вадим Габидуллин, Курсак театрында артист булып эшләйм. Учалы районнан, сыгышым Табын районынан. Альбина Дәүләтбакова, Янсыра районынан, Үсәргән районынан. Мин Гүзәл Мөхәммәтьянова, үзем Салават районында туып үскәнмен, ләкин үземнең туган еремде Баймак дип исәпләйм. Үземде Бөрьян районы дип исәпләйм. Рәхмәт, Курсак театры кызлары егетләре белән таныштык. Хәзер Туймазы театры белән танышып китәйек. Мин Айрат Султанов булам, Башкортстанның халык артисты. Бурайда туып үстем. Мин Гүлназ Латыпова булам, актриса булып эшлим. Башкортстанның атказанган артисткасы, Октаныш районы Татарстан Республикасыннан. Мин Данил Нуриханов, Туймаз Татар дәүләт драма театрында артист булып хезмәт итәм. Башкортстан атказан артисты, Мишкә районы Тирәкәй авылында туып үскәнмен. Бик мәслихәт. Беренче һорау. Башкортстандың театр эшмәкәрләре союзы нисәнче елда оештырылган? 39 елларын. Бер ханга гына 38 яңлыштыгыз һәм 38. дөрес, 1938 елда. Афарин. Өфөлә Бөтәрәсәй театр җәмгыятенең Башкортстан бүлексәһе буларак оештырыла һәм Туймазларга беренче тәңкә. Көмеш дигән сразу калап торды. Команда өсөн. Икенче һорау. Хәзерге опера һәм балет театры булып китәсәк, Башкорт опера студияһын кем астыра? Билдәле шәхестәребезнең береһе. Мәскәү консерваторияһында белем алган. Федор Шаляпин түгелме? Юк, был Башкорт кешеһе. Бу Байстыр вакытында ачылган вакыттамы? Беренче республика вакытында. Фильмны караһагыз, ул шәхес турында унда әйтелә. Беренче республика төзелгән вакытта сайкалалар кәмәләр дип Кем дип йырлый икән аны? язган әле? Газиз Дөрес, Газиз Әлмөхәммәтов. Икегез дә бергә әйттегез, икегезгә дә мәрәй бирик. Безгә дә, ысынлапты. Газиз Әлмөхәммәтов вакытында Мәскәү консерваторияһында башкорт бүлеген астырып, яшьләрне укытып кайтара. Башкорт опера студияһы гөрләп эшләй. Адак опера театры булып үсешә. Театр премьераһында тап ошо студия ярсылары уйнай. Өченче һорау. Баязит Бикбайдың Каһым түрәһен кабаттан куйган режиссер. Ул кешене һез бик яхшы беләһегез. Кем куйган икән ул? Режиссер, актер хәзер. Беренче булдыгыз. Айрат Абашевна түгелме? Юк, һез? Олег Ханов түгел. Юк. Олег Ханов. Дөрес, Олег Ханов. Уларга ла бирек. Конечно. Икегезгә әлбәттә, ял түгел. Әйткәндәй, Туймазлар менән һөйләшеп китәйек. Һезнең театрда ла Олег Ханов куйган спектакль бар, шулай бит? Бар. Берәүләр түгел. Гамлетны куйды, онытылган әдәмне куйды. Турцияга, Анкара шәһәрендә чыгыш ясап кайттылар егетләр. Катнаштыгызмы? Катнаштык. Онытылган адамда 4 роль уйнадым. Бик канагат булдым. Чөнки мин әле яшьрәк артист идем. Шундай 4 рольгә мине менә Олег Закирович куйгач, тырыштым инде. Булай спектаклебез әйбәт килеп чыкты. Тамашачыларда бик әйбәт тәэсирләр алды. Шуның өчен шушындай спектакльләр менә Гамлетны да ул куйды. Критиклар әйбәт кабул итеп, аннан соң инде Анкарадан, Турциядан килгән критиклар шулай торып анда шушы спектакльне мөселман театры дип Анкара шәһәренә Ататюрк театрында бинасында безгә зур бәя бирделәр. Шуның өчен безгә
Турцияға бару һәм дә анда шундай уңышлы спектакль кую безгә бик тә әйбәт булды. Афарин, рахмет. Алкыштар. Артабан кеттек. Бұл сұрауға жауапты Курсак театры белергә тиеш. Тиеш, да? Курсак театры режиссеры, рәссамы Наил Байбуринға Хиндостанда сағында ниндәй хөрмәт күрһәтелә? Хиндостанда улар «Индийская легенда» деген спектакль күрһәттеләр бит инде. Легендаһы буенча. Шуға күрә бәлки Біздің театр исем алып қайтты. Жавахарлал Неру исеме. Халықара премияға лайык булды. Әміна Наил Байбуринға ниндәй хөрмәт күрһәтәләр шуның өсөн? Тап уға гына бүләк бирелә дип әйтәйек. Почетный гражданин Индии. Почетлы гражданин түгел, Наил Байбуринға Һинд әкияте спектакль өсөн Махатма Ганди яшәгән йорт музейда төн уҙғарыу хөрмәтенә лайык дип табыла. Бындай хөрмәткә бик кирәктәр лайык була. Һәм ысынлап та Неру исемдәге халыкара премияга лайык була был спектакль. Һеҙ Неру премияһына лайык була Һинд әкиәтен әйттегеҙ, шуға бер тәңкә бирәйек. Наил Байбурин кайда ҡунғанын да белмисез. Курсак театры быйыл юбилейын билдәләй, шулай бит. Нисә ел була инде һеҙгә? Беҙҙең театрға быйыл 90 йыл була инде, 90-нсы ижад миҙгелен астыҡ. Бына беҙҙең театр 32-нсе йылда асылып китә. Мария Елгаштина деген режиссер. Труппа туплап. Да, туплап. Беренсе театр студияны аса, шунан һуң яйлап театр барлыҡҡа килә. Беренсе беҙҙең спектакль ул «Шалҡан» тип аталған. Шул спектакльдән башлап беҙҙең тарихыбыҙ башланы, беҙҙең театрның тарихы башланы. Юбилейға ҡарата нимәләрҙер әҙерләйһегеҙме? Беҙҙең юбилей сезонында бик күп матур спектакльдәр сыҡты. Уларҙың араһында бына «Етем төлкө», бына беҙҙең айыуыбыҙ ул спектакльдән. Бына таныштырып үтәйек һеҙҙе. Төлкө. Эт. Һәм Ҡуян етем төлкө спектакленән. Етем төлкө спектакленән. Уйнап күрһәтәгеҙме өҙөгән ул спектакльдә? Кем онда? Был мин. Етем төлкө. Нишләп йөрөйһең улай төнгә ҡаршы? Минең бит өйөм дә юҡ. Үҙем генә урман буйлап йөрөйөм. Ин һуң, улай булғас. Беҙҙең менән уйнап, сәйсеп ал. Рәхмәт. Һеҙ бит минең туғандарым. Бергәләп, уйнап, сәйсеп алайыҡ. Я, господин ведущий. Ура! Театрға кәргіз вақытта. Ошы өдікті қарап, мен де қатты үдім. Курсак театрына барға келіп кетті бұл спектакльді қарарға. Келегіз біздің спектакльға. Ол камерный сценала біздің бәләке сәхнәлә бара әлігі вақытта. Ике телдә уйналыла. Рус телендә һәм. Рус телендә лә, башҡорт телендә лә. Иң бәләкәй 0+ дип инде зрительләрҙе ҡуйғанбыҙ. Иң бәләкәй тамашасыларға тағайынланган. Һәм беҙҙең бик матур спектаклебыҙ сыҡты, бына ошо экрандарҙа ҡараһағыҙ. Ул русса әйткәндә «О чем поет орнамент» тип атала. Ул спектакль рус телендә, ләкин уның йырҙары, әйтемдәре башҡорт телендә. Легендаларҙың тупланмаһы. Һәр бер легенда үҙ тарихын, үҙенең сығышын сағылдыра инде. Был Владимир Аношкин сценарий буйынса Альберт Имамуддинов ҡуйған спектакль. Быйылғы премьера булып тора. Бик матур спектакль, килеп ҡарағыҙ. Ул ҡурсаҡ менән генә түгел, ләкин беҙҙең бында живой план тип әйтәбеҙ инде беҙ үҙебеҙсә. Бына был күренеш «Ҡуңыр буға» тип атала. «Приключения Незнайки» тигән спектаклебеҙ сыҡты. «Приключения доктора Айболита» улар рус телендә. Кошкин дом тигән рус телендә. Бына һәр яҙғыһын Алла бирһә, Һоросай менән Ҡоросай тигән башҡорт халыҡ әкиәте буйынса әкиәтен көтәбеҙ инде бына башларға. Рәхмәт, алҡыштар. Рәхмәт. Әлбиттә, был һорауға, сираттағы һорауға туймазылар яуап бирергә тейеш дип әйтәйек. Сөнки һеҙҙең театрға ҡағылышлы. Туймазы театрында ҡуйылған тәүге пьеса. Әлбиттә, һеҙ беренсе. Ак ҡалфаҡ, Мирхәйҙәр Фәйзи. Дөрөҫ, нисәнсе йылда? 91 йылны, декабрь айында. Һәм дөрөҫ, афарин!
Ол болда Родина мәдениет сарайында, чөнки театрның үз бинасы ул вакытта юк иде. Шунда тантаналы иде, беренче сезон ачу тантанасы шунда үтте. Булай бинасы бар, яны Суворов урамында элекеге Шулпан театры. Ул элегенде район мәдениет сарайы булган сарай иде. Яңа бинала. Яңа түгел, хәзерге бинабыз ниде айрым бина. Бик матур җирдә. Бик матур җирдә бу элекеге Туймазы ТЗГО завод геофизик оборудование аппаратуры заводының бинасы булган. 90 елларда ул завод үз үстенән аны вазифасын алып, шулай итеп театрга биреп, Мин башта космос дип йөриләр халык. Хәзер инде театр, Туймазы татар дәүләт театры. Театр кайда төшәсең? Театр кай Родинага барасың? Кай бер кеше театр дип, космостан, аңлашылады. Ярай, дәвам итәбез. 6нчы һорау. Кайһы режиссер мине спектакльдәремә карап танударын теләмәем. Улар төрле булырга тиеш. Мин кабатланмаска тырышасакмын дигән. Кайһы режиссер ул безнең замандашыбыз. Түгел микән? Яңгыраны бүгін. Ахтам Абушапманы түгелме? Фамилияһы дөрес, әмма исеме Хайрат дөрес, Хайрат Абушапманы шулай әйткән. Афарин, алкышлайбыз. Икегез дә әйттегез, берегез фамилияһын. Исем һәм фамилия. 6 җирмәнән бергә көмеш тәңкә. Әңгәмәне дәвам итик. Һеҙҙең менән театрга нисек килеп эләктегеҙ? Туймазы татар дәүләт драма театры 1990 елның 6 апрелендә Совет министровта кул куелып, шуннан ачылып китә. Башта конкурс булды, 91 елны махсус группа итеп. Туймазы театры өчен һәм Уфа Нур театры өчен. Беренче группа җыйдылар, укытырга монсы, махсус. Без институттайы Гаптар Рахманович Гилязов Туймазыны укытты, Фәрнәгасыннан Нурларын укытты. Шул вакытта 2 ел эчендә без бетерергә тиеш идек институт программасын, югары белемне. Ләкин безнең 2 елда барсы да сый бетмәү инде 2 көз тагын заочно килеп укып йөрдек. 92дә кайтып, җәйге гастрольләрдә булып, шулай итеп эшләп киткән кешеләр безне. 30 ел менә быел 30 ел булды театрга. Һәм дә беренче сезонна чыга, без студент идек, шул вакытта ачтылар беренче сезонны. 91 елда. 91 елны, һәм 91 елны безне беренче группа, беренче труппа итеп шулай җыйдылар укырга. Гөлназ ханым, һез нисек килеп эләктегез? Ильяс Сахибгаревич эшләгән дәвердә безне артист итеп мине алды. Ул мин Казаннан махсус музыка мәктәбен бетереп, кияүгә чыктым да инде Туймазы егетенә, шуннан күчеп килгән идек. Шуннан декреттан соң бит инде бәбәй тапканнан соң кайдадыр эшләргә кирәк бит инде. Шуңа театр ачыла дип Нурислам эшли иде ул вакытта. Яхин эшли иде бездә зав. Отдел культура булып. Шуннан әйтте дә инде, тәкъдим итте, бәлки барып карасыз шунда дип. Чынлап та бәхетемә каршы менә шунда барып, Ильяс Сахибгаревич алды. Минем иптәшемне дә алды, музыкальный частьның заведующий музыкальный часть итеп алды. Минем тормыш иптәшемне. Мин актриса булып эшкә урнаштым да, шуннан вспомогательный составтан башлап, иң кечкенә ниләрдән башлап, соңыннан укырга кирдек. Институтка тоже шулай махсус, тоже дип әйтим әле русча. Читтән торып укыдык. Без менә институтны бетердек, тәмамладык ниде Уфада. Рәхмәт зур итеп шуның өчен Ильяс Сахибгаревичка. Безне укытканы өчен, кеше иткән өчен, шын артист иткән өчен. Мин 81 елны сәнгать училищесына жер бүлегенә кирип 85 елны тамамладым да, шуннан соң 85 елны сәнгать институтына кирдем, вокальный бүлеккә инде жер бүлегенә. Аны бетергәч, мине филармонияга эшкә алдылар. Өфөлә. Уфада. Шуннан соң әмәләкин минем студент булып бергәндә училищеда, институтта да мин җегетләргә кичләрен бергәләп җыелышып, ниндидер этюдлар, ниндидер кинодан күренешләр күрсәтәдер инде, алар җыелып китеп тәгәрәп көләләр дә, ойрат юк, сиңа бит актер булырга кирәк, һәм дә башкалар барсы да шулай дип әйттеләр. Институтта Магафыр агай Хисмәтуллин безне теге актерларның осталыгы буенча алып барды. Ул да миңа әйтте, менә беренче минем менә этәргечләрем алар булдылар. Ул әйтте, Айрат кустым, һиңа актер булырга кирәк, һинең бар дип әйтте дә. Үз вакытында Шамил абый Кулбарисов та аңа синтез спиртка ул ни ачкан театр студия шунда йөреп, мин аңладым.
Һәм дә бер шулай Уфаның урамында Иләсгәрия Сахибгәревне күрдем дә, ул әйтте, Айрат, мин сине беләм, син бер егет күптәннән абыеңнан сораштырганым бар, шуның өчен әйдә театрга кил диде. Шуннан театрга килеп, менә егетләр, кызлар белән бергәләп эшләй башлап, Аллаһка шөкер, әле көнгә хәтлек эшләйм. Рәхмәт, афарин, дәвам итәбез. 7нче һорау. Казандың Кәрим Тинчурин исемендәге Республика театр фестивалендә Туймазылар нинди спектакль менән иң яхшы режиссер өчен номинациясында еңү яулай. Курсак театры беренче булды. Шаяртам. Йөрәк студияда чеп итә язды. Мин немәгә аптырап уйлап утырам. Мин потому что на днях кына менә театрларның нейн историяларын укып сыктым. И шуны хәтерләй алмайм. Ну, сижу, вспоминаю русса әйткәндә. Имтихандагы кеүк инде. Иә. Бөтен нәмә баштан сык. Әле генә кисәгенә укып утырган иде. Һәм әйдәгез яуап. Фортуна Покасыевна, в ночь лунного затмения. Айтылған түнде Мостай Кәрим әсәре буенча ул Фәрнә Касымова Һәм дөрес, афарин. иң яхшы режиссер эшлегенә номинация түгел, анда без 5 премия алдык. Бездән чыккан. Рәссам, музыкаль бизәүче, артистлар алды. Мостай Кәрим мәрхүм Кәрим biz Ufada bulduk da менә 3 көнне, 5 көнне уйнарга тиешбез Казанда. 3 көнне шулайрак инде да тыгыз туры килде. 3 көнне килеп уйнадык да Мустаяга әйтә инде. Уфаны алдыгыз. Менә Казанны алалар хәзер икән ди. Шулай итеп. Яра Казанда да уңышлар телен дип шулай дип җибәргән иде. Дәвам итәбез. Кулы һынган көйенсәлә Төмәндә узган фестивальдә кем иң шәп актер булып танылып ала? Фатих Исламович Давлетбаев. Дөрес, афарин. Бұл тарихты беләгезме? Нинди спектакль була ул? Альдермештән әлмәндәрме? Шүрәле роле өчен. Сәнгать белгесе Некрылованың мактауына лайык була. Фатих Давлетбаев һәм һезгә тәңкә, афарин. Башкорт труппаһы өчен кем тәүгеләрдән булып Курсак театры өчен әсәр иҗат итә? Мустай Кәрим, әтәс пьеса, әтәсме? Петушиная мельница инде. Петушиная мельница менә. Һәм әтәстең мажаралары дигән. Афарин. Афарин алкышлайбыз. Афарин шәп. Бана бездә беләбез генә. Һин бит ул. Театр тарихында. Афарин һәм аю һезгә көмеш тәңкә килтерә. Афарин. Алкыштарыгыз кайда? Алкыштар. Быга тиклем театр башкорт труппаһында рус әсәрләрен тәрҗемә куйган шулай бит. Хәзер башкорт әсәрләре әйткәндәй бармы улар? Безнең өчен язылган әсәрдәр бар. Без менә яңа ел вакытында уйнайбыз. Сәрвәр Сурина безнең менән бик тыгыз эшләйне. Оның әсәрдәрен, оның пьесаларын без сәхнәләштердек күп кенә. Владимир Аношкин. Менә Владимир Аношкин как раз таки күптән түгел генә ошо пьесаны легендалар буенча ошо Ачымбаев орнамент дигән нидә язды инде. Язалар, Аллаһка шөкер. Дәвам итәбез. Адакка 2 һорау калып килә. Беренче турдагы кем Туймазы театрында Роберт Миңнуллиндың 39 шигырын сәхнәгә спектакль итеп куйды. Кем ул һәм һинең җавап? Әйтәйди. Байрас Надыймович Ибрагимов куйды. Нинди спектакль? Кайнарым белән. Дөрес, афарин. Һезгә тәңкә һәм 11-нче һорау. Башкортстанның халык артисты Фатих Дәүләтбаевтың әйтүенчә, Курсак театры артистларын халык кем дип йөрткән? Курсак терелтүчеләрне. Ян бирүчеләр. Курсакка ян бирүчеләр. Халык шуны карап, гаҗәпләнеп, шулай дип әйткән. Улар шайтанды терелтәләр дигәндә. Шулай дип әйтәләрме? Шулай итеп беренче тур адагына якынлашты. Мәрәй, ханарга вакыт. Курсак театры һәдәкә күпме? Карап тормагыз да була ди. 2, 3, 4, 5, 6, афарин. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тагы бармы? Бар. 7.
Шулай беренче тур адагына якынлашты. Туймазы театры бергә йырлы күстәнәс менән келген. Неме буласак? Бу жыр аның кейін үзем яздым, Әнгам Атнабаев сүзләренә. Неме дип аталайыр? Ромашкалар сине аңласын. Башкортстанның халык артисты Айрат Солтанов башкара. Карайбыз. Ромашкалар, гашык ромашкалар, хәтерләтә яшьлек елларын. Мин аларның керфекләрен өзеп, ул ярата диеп юрадым. Юлларыңа чыгып yüreğimde saldım olmadım. Min yarattım ol yaratmadı. Ramaşkalar beni aldadı. Ромашкалар, гашык ромашкалар, юлларында үсен түзелеп, һәм аларның соңгы кирпекләре яратам дип төшсен өзелеп, юлларыңа чыгып yüreğimde saldım olmadım. Min yarattım, ol yaratmadı. Ромашкалар meni aldadı. Ромашкалар, гашык ромашкалар, кадерләтә яшьлек елларын. Мин аларның соңгы кирпекләрен ул ярата диеп юрадым. Юлларыңа чыгып yüreğimde saldım olmadım. Min yarattım ol yaratmadım. Ромашкалар meni aldadı. Yollarına çıkıp kullarına yüreğimde saldım olmadım. Min yarattım, ol yaratmadım. Ромашкалар meni aldadı. Ромашкалар seni aldamasın. Ромашкалар seni Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяла, подушки, перины, верхние одежды для взрослых и детей. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена в торговом центре «Башкирия» «Лайфстайл Центр».
Башқұрт энциклопедияғы ғилми нәшірияты Башқұрт энциклопедияның 7 томлығын русса, башқұртса хүдліктер һәм башқа популяр ғилми басмаларды хатуда тәқдим итә. Өлкән әдиптәр һәм әдәбиятка яңы аяк басучылар игътибарына. Нәшрият тиз арала ижадыгыз тупланган, һез теләгән форматтагы китапты бастырырга ярдәм итер. Белешмә өчен телефон 251-02-27. Безнең адрес Өфе калаһы, Революция урамы 55-нче йорт. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан юлдаш телевидениеһында алтын тирмә тапшыруын карайһыгыз. Бүген бездә Курсак театры һәм Туймазы театры артистлары икенче турда башлайбыз. Кем башларак дип атала? Һездә мәрәйдәр әдерәк, шуга һездән башлай Курсак театры. Өфе минең баш балам. Фән. Өфенән башлайбыз. Әйе. Һорау, Өфеләге иң бәйек һәйкәл. Иң бәйек һәйкәл. Варианттар: Салават Юлаев һәйкәле, Ленин һәйкәле, Дуслык монументы яки Кайгылы әсәм мемориалы. Иң бәйеге нинди булырга мөмкин? Дуслык монументлары инде. Һәм һезнең җавап? Дуслык монумент. Был җавап дөрес, афарин. Шулай исемлапты. Оның бәйеклеге 35 метр, ә Салават Юлаевтыкы якынса 10 метр. Һәм һезгә тәңкә. Хәзер һез хайлагыз, нинди тема? Әйдә спортны без алып карыйк. Әйдәгез алып барагыз. Ләйсән Раянова 2 тапкыр ниндәй спорт түрі буенча чемпион исемен яулаган. Оның фотоһы, тал саңгыһы, шашка, конькида шоу яки биатлон. Килешәгезме Данил әфәнде мен, юкмы? Горнолыжный спорт. Кабул итәмме, юкмы? Бер. Әйдәгез, кабул итегез. Кабул итәм дә һәм дөрес, ысынлапта тал саңгысы. Ләйсән Раянова Мөхәммәд Сәлим Өмөтбаевка туган килеп сыга икән. Ергә тәңкә. Табигать. Табигать. Кымыз яланы кайда урынлашкан? Мына кымыз яланы. Варианттар: Хамар өлкәһендә, Артау өлкәһендә, Силәбе өлкәһендә яки Курган өлкәһендә. Кымыз булгас, кымыз баймак кымыз ялгы бит инде. Әйе, бында баймак юк. Бында баймак юк икән. Минең уйлавымса, был Силәбе өлкәһе булырга тиеш. Әйдә, шулай дип җавап бир. Силәбе өлкәһе булган. Шулаймы? Карале дөрес булмаһамы? Мин инде Ярдәм итәйемме улай булгас? ярдәм итә. Бында Лев Толстой кымыз эсеп дәваланырга килеп йөрөгән. Һәм был тирәлә ыргыз, кәмәлек башкортлары яшәй. Әйтә куй инде. Артау өлкәһендә. Кабул итәбезме? Итәбез. Шулай итеп, һезнең җавап дөрес, ысынлапта. Афарин. Арытау калаһы эргәһендәге 4000 гектардан ашыл зур табигать паркы. Һез театрга нисек киләсегез? Һезнең тарих менән дә кызыксынып китәйек. Нисен тап Курсак театрына? Һез махсус труппа булдымы шулай? Без Альбина менән без курсташтар бuna. Без 2002 елда тамамланык. 98 елда укырга индек инде. Махсус курс йылды безнең театр өчен. Без онда 12 кеше укып сыктык. Театрга килдек 7 кеше. Шул көндән 2002 елда укып бетеп диплом алып килгәйник театрга. Әле шуннан берле эшләп йөрибез. Әйе, уже 20 ел тиһәң дә була инде. Шундай матур, һөйкемле кызлар драма театрына барырга теләк юк инеме? Без алырга теләкләре бар инде, ләкин без махсус курс булгас һәм әлбиттә безнең курс ул зур гаилә дип әйтәк була. Әлеге вакытта һәр беребез өчен кулга тотынышып дигәндәй бергә эшләп ятабыз. Барбыз да бер урында эшләйбез. Вадим нисек килеп эләкте? Вадим безнең яңгырак. Кызык булып килеп эләктем ул монда. 2011 елда режиссура буенча Академия искусств бетердем. Шуннан соң яш белгес буларак мин Мәскәүгә сыгып киттем инде. Без Мәскәүдә яулайбыз дип. Шуннан соң унда Мәскәүдә эшләй башланым. Театр у Никитских воротта. Монда Любовь, морковь итне. Все дела. Яш мөхәббәт. Мәскәүгә бармайым ти. Мин әйтәм, ярар, мин кайтам. Кайттым да, шуннан соң бер кайда театрга бармай, Кырмыскалы районына дворец культурага кирдем ишкә. Режиссер булып. Шуннан соң адак бизнеска сыгып киттем. Акса эшләйм дип.
немеге ол мия сәнғат, немеге ол мия театр керек деп. Көңілім бар бір мына сәхнәлә, театрда ята, и шуңа ижатқа тартылдым да, и адак Буздак районына сағып кеттім, анда сақырғандар, режиссер болып. Біздің спектакль менен? Біздің Фатих Исламович, мархумкай, Марат, Светофория деген спектакль келдейінді, Буздак район дворец культураға. Шында мия айталар, әйді, Вадим, бізге егіттер нейдер кәрек, әйді, бізге ішкі. Мен шынан директор менен, режиссер менен созваниваться еттім да, шылай келіп еттім енді. Хәдір уже 5-ші сезон ішлейм, Аллаға шүкір. Біздің спектакльда шылай бір қараудан әсер етелі қоя өдіне еш білгістерді. Хатта мен де қарап отырғанда, тілек оянды шын барып қарарға деп. Келегіз. Біздің театрда бек қызық. Өзін сәлекілі башқа театрға оқшамаған. Ой болғас, мен де барғам Тумазылар әйтмешілерді Пушкинский картымнан келелер ме деп хорай беттінде. Мен әлбетте келелер, сүнкі біздің құрсақ театры бәләкәстері сүнгіне түгіл, үлкендер үсінде спектакльдар қойылы. Бұна, мәсәлән, біздің 12+ деген спектакль бар. Киске спектакль. 18+, 6-дан соң башланам. Ол еттілі башлана. 12-ге қатлықты. Мәтіп аталалы? Мәтіп аталалы ол спектакль? Тысяча ночь. Любовные приключения. Любовные приключения деп аталанда. Сөйлеме. Өзігіз келіп қарар. Тамашасылар келіп қарар. Драмадан қарағанда, мұнда кукла мына өнең бітінде. Ең алда өдінгіне алар оқыған, кукловождение и так далее. А мен оқымаған кеше. Шоңа мен бірінші тапқыр келдім. Меня бекмек қиын болды. Меня өдіме рөлді өділәштірге керек. И шынан hún курсакка еберге керек. То есть это вдвойне сложнее. Как будет на башкирском? Икелеті ауыр была. Нық сложный была. Шандыра білерге керек ең бәләке тамашасыны. Соймазылар, қадір хет. Тарих ма? Балсын тарих. Ресей империяғы дәулет думаға депутаттары алдында башқұрттарға законһыҙ рәүештә тартып алынған ерін қайтаруды талап итеп сығыш яһаған шәхес Әхмәт Зәки Вәлиди, Шаһи Хайдар Сыртланов, Ғалиәскәр Сыртланов яки Туктамыш Ишбулатов. Икенсе, өсінсі сақырылыш Ресей дәулет думаға депутаты дворян була ул. Питерда була, олай бит? Петроград шәһәрендә була. Вакытта бит башкала Санкт-Петербург. Санкт-Петербург шәһәрендә була. Империя Николай икенсе заманы инде. Һәм жауап. Сыртланов Шаһи Хайдар. Дөрес, афарин. Өфө губернияһынан һайланган икенсе өсөнсө сакырылыш Рәсәй Думаһы депутаты дворян. Бындағы варианттардан Ишбулатов менән Ғалиәскәр Сыртланов та депутат булалар. Һәм һеҙгә тәңкә, афарин. Халык ижадын әйдәгәді, алабыз. Халык ижадын. Туҙҙы, дүрт мөйөшләп, бөкләп, мөйөштәрен ат ҡылынан ишелгән еп менән нығытып яһағандар. Нинди һауытта эшләгәндәр. Һалмалғыс, туҙаяҡ, ашлау йәки турһыҡ. Туҙаяҡ түгелме икән ул? Һәм һеҙҙең яуап? Туҙаяҡ. Дөрөҫ, афарин! Һалмалғыс ул кишекле сүмес, ашлау ул тотҡаҡлы түңәрәк ағас һауыт, турһыҡ иһә күн һауыт, шулай бит. Ана күн сауыт дедің бит сен. Вадим әйтер күн сауыт дедің. Һеҙгә Юк, беренсесен әйттем бит. Әйдә мәдәниәт. Әйдә әдәбиәт. Мәдәниәт. Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театры ҡуйған Урал Батыр спектаклендә Самрау батша ролен кем башҡара? Сәғидулла Байегетов, Хәким Мортазин, Хөрмәтулла Үтәшев яки Әхәт Хөсәйенов. Хөрмәтулла Үтәшев. Хөрмәтуллаға әйтәбез теге интуиция инде. Интуиция. Чөнки аңарда буй, тауыш. Һәм һеҙҙең яуап? Хөрмәтулла Үтәшев. Афарин. Ана фотоһы ла бар. Урал Батыр спектаклен килеп ҡарағыҙ. Әдәбиәт. Фән. Ҡурҡма төлкө. Кем 2002-2007 йылдарҙа Мәскәү ҡалаһында Щепкин исемендәге юғары театр училищеһында уҡытҡанда һүҙ, театр, тормош, башҡорт телмәре мәҙәниәте тигән хеҙмәт яҙы. Кем ул? Гөлли Мөбәрәкова, Наил Ғәйтбаев, Олег Ханов яки Рәсимә Урақсина. Рәсимә Урақсина.
Һәм һеҙҙең яуап? Рәсимә, урақ сина. Килешәгеҙ мә, төлкө менән эт. Ең алда қастылар да хәҙер килешәләр инде. Эт килешә беҙҙең менән. Айыу менән, айыуҙың һүҙен йығып булмай. Рәсимә урақ сина тейҙе. Һәм айыу дөрөҫ яуап ҡайтарҙы, афарин, ысынлап та. Рәсимә урақ сина. Мәскәүҙә уҡыта беҙҙең башҡорт труппаһын. Шунан һуң был әсбәп театр факультеты студенттарына тәғәйенләнеп яҙыла. Һеҙгә 3 тәңкә. 1, 2, 3. Афарин. Һәм туймазылар һеҙгә әҙәбиәт ҡалды шулай. Әдәбиәт, Гөлназ біздің әдәбиәт теләгәне. Ҡайһы пьеса Башҡортостандың халыҡ яҙыусыһы Зәйнәп Биишеваныҡы түгел? Ҡарлуғаш, наверное, да? Ҡарлуғаш Тилшүринеке түгелме соң? Туҡталағыҙмы шунда? Ҡарлуғаш. Туҡталабыҙ, әйҙә. Алар спектакльгә сығақ бала иде. Ҡабул итәбеҙ һәм... Ҡарлуғаш. Дөрөҫмө? Дөрөҫ! Афарин, тап шулай. Ҡарлуғаш ул Баязит Бигбай. Һәм һеҙгә лә 3 тәңкә. Икенсе турҙағы һорауҙарға ла яуап биреп бөттөк. Бер-беребеҙгә әйтер теләктәр, әйтер һүҙҙәр. Без туймазы театры актерҙары менән күрешеүебеҙгә бик тә шатбыҙ. Һеҙгә уңыштар теләйбеҙ. Һәм беҙҙе онотмаҫ өсөн һеҙгә бәләкәй генә бүләктәребеҙ, шул беҙҙең театрҙың 90 йыл ижад миҙгеленә арналған календарыбыҙ. Беҙҙең менә үҙебеҙҙең коллегалар менән ошондай дәртле, дәррәү генә уйында күрешеүебеҙгә бик тә шатбыҙ. Һеҙгә ижади уңыштар, театрда тағы ла матур-матур ролдәр ижад итеп, ҡыуанып эшләргә насип итһен. Ә мин һеҙгә күберәк зрителдәр теләйем. Шунан яңы-яңы ролдар, зур-зур уңыштар һәм иң зур теләгем һаулык булһын. Айыуҙай һаулык шулай. Һаулык. Biz de öz şiratımızda sizin bilen görüşüge şundan da bik şatbız. Şundan da küpten görüşmüşe tırdık. Yaup buydular, ayırdılar. Şuna göre indi. Şundan da rahmet mine altın tirme tapşırığına bizi şulay tirip görüştürgeni için, ışıraştırgani için. Kübügiz bilen küpten tanışbız. Kaybırıyoruz bilen eli. Ayı bilen görüşken yok iyi, rahmet. Bik mudri, zirek ayı bulup çıktı, rahmet. Yuklamışı, altın tirmege kilip, şimdi sıralarga cevap bire, Мәскәүдәге muğutqana hatta bile, kışkı yukusundan turup kilip, rahmet. Тамашашылар безгә күмәк булып, матур булып килсеннәр иде. Без сезнең белән танышуыбызга бик шатбыз. Безнең театрларыбыз дус тату булып бергәләп, менә шулай очрашырга ясым тагы да безгә. Барыгызга да исәнлек, саулык телим. Без сезне яратабыз, сокланабыз. Мин үзем нык яратам Курчак театрын. Сокланам сезнең белән. Рәхмәт сезгә. Беренчедән алтын тирмәгә зур рәхмәт. Икенчедән шушы кукларыны уйнатып, шушы матур спектакль күрсәткән сезгә, менә хөрмәтле коллегаларыбыз. Чөнки шушы хайваннар дөньясы ул бала чагалыкка алып кайта. Шуның өчен сезгә зур рәхмәт, исәнлек, саулык, тагы да очрашканга тиклем. Афарин. Компания «Башкирский гусь» предлагает мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на центральном рынке по адресу город Уфа, улица Цурюпы, 97 и в торговом центре «Башкирия Лайфстайл». Базар номер 1 по адресу город Уфа, улица Менделеева, 205А, а также на сайте bashguсь.ru. Иң ҡыҙыҡлы мәлгә килеп еттек. Тәңкәләрҙе һанайбыҙ, кемдә күпме икән? Курсак театры. Күпмегә? 1, 15, 16, 17, 18. Афарин, Курсак театрына. 1, 2, 3, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19. Афарин. Мәрәйгә күберәк иде туймазылар. Улар алыҫ араларда яҡын итеп килгәндәр инде. Ҡыуанып ҡайтһындар. Һәм беҙ дә һеҙҙе ҡыуандырабыҙ бүләктәребеҙ менән. Серафимская ҡаҙ мамығы фабрикаһынан мендәр һеҙгә. Зәйнәп Биишева исемендәге китап нәшриәтенең китаптар һәм Ишембай районы Маҡар урман хужалығынан шифалы боланут сәйе. Ихлас күңелдән ҡабул итеп алығыҙ. Беҙҙе Башҡортостан Юлдаш телевидениеһында, шулай уҡ социаль селтәрҙәрҙә һәм YouTube каналында ла ҡарап барығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем,
Хау болығыз! Хау болыңыз!